Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Уразаға қараты ғилімлер турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Һәм бүген ураза тутмаска гозерле була торган кешеләр турында сөйләшербез. Аллаһ субханаһу ва тааля мәрхәмәтле, рәхимле зат. Һәм ул уразаны нинди вакытта булсагыз да авыртасызмы, сәламәтмесез, теләсәгән эшләгез, бәребер тотыгыз дип әмер итмәгән. Үзенең кайбер гозерләрен куйган, һәм шушы гозерләр кешедә була икән, булар ураза тутмаса да рөхсәт ителә. Шуларны без бүген карап өйрәнеп китербез. Иң беренчесе, кемнәргә рөхсәт ителә ураза тутмаска? Ул авыру кешеләр. Әгәр дә кеше сәламәтлеккә какшап авырып китә икән, бу кешегә Аллаһ Тәгалә рөхсәт итә ураза тутмаска. Һәм моңа инде Бакара сүрәсенең 184-нче аяты: "Фәмән кана минкум маридан ау ала сафарин фаиддату мин аямин ухар" ди. Әгәр дә берәрегез ди авырту яки сәфәрдә булса ди, ул ди шушы санаулы көннәрен бүтән вакытта тотсын ди. Һәм монда галимнәр әйттеләр, бар төрле авырту да керәме, яки инде айырыламы? Монда авырулар айырыла. Әгәр дә кеше чынлап тора бик каты авырый башлый икән, һәм шушы уразасын тотуын дәвам итсә, сәламәтлегенә бик каты зыян килә, аңын җуярга мөмкин, тагын да больниска эләгү ихтималы булса, мондай вакытта галимнәр әйтәләр, авыз ачып даваланырга, дарулар эчәргә. Әгәр дә инде кеше җиңелчә генә авыртып торса дип әйтәләр, була бит әзрәк кенә баш авыртып торырга мөмкин, анда берәр тез башы, берәр кул башы сызлап торырга мөмкин, шундый җиңелчә генә, яки анда әзрәк кенә тамак кышытып торырга мөмкин, җиңелчә генә авырту була икән, һәм кеше бернинди зыянсыз уразасын тотып бетерә ала икән, тотып бетергәннән соң давалап дарулар эчә ала икән, галимнәр бу вакытта уразаны бозуны тыялар. Рөхсәт ителә, чынлап торып каты авырганда гына, сәламәтлегеңә зыян килгәндә генә ашырга. Чөнки үз-үзеңне үз кулың белән хәрәкәткә илтергә ярамый. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва ла тулқу би айдикум иля тахлука" ди. Үз кулыгыз белән үзегезне хәрәкәткә ташламагыз ди. Күрә тәмбир кабатлыйм. Каты авыру булса, ураза тотырга ярамый, чыгырга кирәк, без гозерле булабыз. Әгәр дә бу вакытлыча авырту турында сүз барды. Кеше шушы 3 көн бер атна авыртты икән, ул көнен санап яки язып барырга тиеш. Һәм Рамазан ае беткәч инде шушы калдырган авырткан көннәрен каза кылырга тиешле була. Мәсәлән, бер атна авыртты икән, бер атнаны каза кыла. 3 көн авыртты икән, 3 көнен каза кыла инде. Бар бит әле безнең шундый авырулар, аларның вакытлыча түгел авыруы, көн сайын бара, ягъни хронический авыртулар дигәндә, яки теге давалап бетми торган авырулар бар бит инде. Аллаһ Тәгалә һәр барчабызга да андый авыртулардан инде шифаларын бирсен, ерак айтсын инде, үзе сакласын инде. Мәсәлән, шикар авыртулары бар бит инде. Менә шундый төр авыртулар бар, аларга һәр вакытта да теге дару эчеп торырга кирәк. Әгәр дә дару эчмисең икән, хәлең начарая, анда больниска эләгергә мөмкин, аңны җуярга мөмкин, һәм башка теге аяныч нәтиҗәләргә китерергә мөмкин инде. Мондый вакытта галимнәр әйтә, әгәр дә табиблар шундый диагноз куйды икән, ураза тотырга ярамый, һәр вакытта да инде сиңа шушы ашап, эчеп, дару эчеп торырга кирәк дип, бу мондый кешеләр нишләргә тиеш инде? Ураза тотмыйча фидия ашатырга тиеш була. Булар шулай гозерле була. Аллаһ Тәгалә буларга йөкләми. Гомумән Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә: "Ла юкаллифуллаһ нафсан илля вуз'аһа" ди. Берегезгә дә кешеннән килмәгән эшне йөкләми ди Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кешебезгә килмәгәнне йөкләми.
Алхамдулилля, Аллаһ Тәала рахимлы зат. Бу вакытта бу кеше, шушындай авырту кеше ураза тотмый инде. Хронический авыртуы булса, бу фидия кыла. Фидия моңа дәлил булып тора инде Бакара сүрәсенең аяты. Әгәр дә авыртсагыз сез фидия түләргә тиешсез. Һәм фидия ул азык-төлек белән түләнә гадәттә инде. Ул килограмм ярым бер калган көн өчен инде. Мәсәлән, килограмм ярым дөге, килограмм ярым карабудай, килограмм ярым токмаш, килограмм ярым он. Мәсәлән, бер көн өчен без шушы ризык хисабына инде факирләргә бирергә тиешбез. Яки шуның белән шөгыльләнүче благотворительный фондлар булса, яки кешеләр булса, инде безгә ярый акчалата да бирергә. Акчалата бирәбез, алар инде үзләре пакет ясатмай инде шушы факирләргә шушы азык-төлекне инде илтеп бирәләр инде. Кемнәр менә шушы уразаны тота алмый, гызырлы булып саналучылар инде. Һәм икенче төр кемнәргә Аллаһ Тәгалә рөхсәт итә, ул безнең мусафирлар. Мусафир кешесе шулай гызырлы булып санала. Аллаһ Тәгалә аларга фарыз кылмаган ураза тотуны рөхсәт иткән инде. Авыз ачырга, ифтар кылырга, моңа шулай Бакара сүрәсенең 184-нче аяты булып тора. Без алда укып киткәнчә инде авыртуларга, сәфәр кылучыларга да инде рөхсәт ителә авыз ачырга, әмма ләкин көннәрен санап барып, аннан соң каза кылырга тиешле инде. Бу шулай Аллаһ Тәгалә рөхсәте. Біз сәфәргә чыгабыз икән, көннәребезне язып санап барырга кирәк. Шушы калган көннәрне без ураза айы беткәч, Рамазан айы беткәч кайтарырга, каза кылырга тиешле булабыз инде. Һәм монда бер мәсьәлә бар. Мәсәлән, без сәфәргә чыгабыз икән, безгә кайчан мәсәлән ашарга ярый? Галимнәр әйтә, бәрабер өйдә ашап китергә ярамый ди. Менә син яши торган җирлекне чыгып китеп, йортлар күренми башлагач кына, сиңа рөхсәт ителә ди авыз ачырга, ифтар кылырга ди. Әле өйдә торып ашарга эчәргә ярамый ди. Син шарт булып тора ди. Менә син яши торган җирлектән чыгып китеп, йортлар күренми башлагач кына, сиңа ярый авыз ачырга, ифтар кылырга инде. Һәм монда тагын бер мәсьәлә бар. Кешегә сәфәрдә дә ураза тоту җиңел. Һәм өйдәге кебек берни авырлык тутырмый. Һәм шулай Аллаһның рөхсәте дә бар. Менә нишләргә диләр галимнәр. Бу вакытта инде галимнәр инде икегә бүленде. Бер төркем галимнәр әйтте, әгәр дә ураза тоту авырлык китерми икән, бу вакытта хәерле, аңа фазиләтлерәк ураза тоту инде. Бу безнең җумһур күпчелек галимнәр, шул ук безнең мазхаб Ханафи галимнәре, Малики, Шафигый мазхаб галимнәре әйтә. Чөнки алар шушы Бакара сүрәсенең 184-нче аятын китерә, "Ван тасуму хайрул лакум ин кунтум та'ламун", әгәр дә ураза тотса, ул сезгә хәерлерәк әгәр дә сез белсәгез иде инде. Ләкин икенче тур фикердә бар инде, ул Ханбали мазхабы галимнәре әйтә, юк сәфәрдә инде хәерлерәк авыз ачу, чөнки бу Аллаһ Тәгалә рөхсәте, һәм без моны кулланырга, тырышырга, кулланырга кирәк дип инде. Шуңа күрә менә шушындый хилафи мәсьәлә, әмма ләкин һичшиксез инде сәфәрдә берни авырлык килми икән, бер тырышырга кирәк уразаны тотырга. Ни өчен дигәндә, беренчедән инде әле ул Рамазан аеннан соң әле каза кылу булачакмы? Аллаһ Тәгалә гомер бирәме? Аннары онытып та китерүебез бар бит инде. Шуңа күрә, әгәр дә без сәфәрдә тота алабыз икән, безгә инде тоту хәерлерәк булып тора инде. Бернинди авырлык килмәсә, тырышыйк сәфәр вакытында да инде уразаларны калдырмаска. Аллаһ Тәгалә әлхәмдүлилләһ рөхсәт иткән, әмма ләкин аның бар әле икенче ягы, без онытырга мөмкинбез, әле
күпме гомер калган бер Аллаһ белә, яшибезме әле. Бу айны ураза тотсак, без саваплырак бер көн ураза тоту, кичә генә сөйләштек бит, 70 елга безне җәһәннәмнән ерак айта диде. Шуңа күрә бу форсатны шулай ышкындырмаска кирәк инде. Өченче сәбәп, кемнәргә шулай рөхсәт ителә ураза тотмаска, гозурлы булалар инде, гөнаһ булмый мондай кешеләргә, ул олы яшьтәге карт кешеләр. Әгәр дә олы яшьтәге карт кеше аның хәленнән килми икән ураза тотырга, сәламәтлеге инде менә рөхсәт бирми, шулаймы, кеше калмый, бик каты авырлык килә, авырта башлый. Мондай карт кешегә шулай Аллаһ Тәгалә инде рөхсәт ителә ураза тотмаска, һәм шулай ул кешенең инде, карт кешенең мөмкинчелеге бар икән үзенең инде фидия түләргә инде. Үзенеке булмаса инде балалары бурычлы инде, чөнки гадәттә кеше олылайгач, ул олы кеше балалар кул астына, балалар тәрбиясенә кала, балалары түләргә тиешле була инде. Һәм шулай 84-нче аятта Бакара сүрәсен Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Авырлык белән ураза тота алмаучыларга да фидия түләргә дә кирәк ди. Һәм менә шушы кешеләргә дә шулай һәр вакытта да теге авырткан, хронически авырту булган кешеләр фидия түли дип сөйләштек бит. Буларда инде бер көне өчен килограмм ярым ризыктан алар тиеш була шушы азык-төлек белән фидия түләргә инде. Яки шәһәр җирләрендә бу җиңелрәк инде. Анда кафе белән дә сөйләшеп була. Кафедан һәр көнне теге обедны манда сатып аласың да, аның шушы боннарын, билетларын дигәндә факир мискиннәргә өләшеп чыгасың. Алар уңайлы вакытта килеп кафедан ашап китәләр. Шундый теге чыгу юллары да бар. Һәм 4-нче сәбәп, кайчан Аллаһ Тәгалә гозурлы ураза тотмаска, ул балага узган хатыннар һәм бала ашатучы хатыннар. Булай шулай гозурлы, әгәр дә алар ураза тотмый икән, алар өстендә бернинди гөнаһ та юк. Алар Аллаһ Тәгалә рөхсәт биргән гозурны гына кулланалар. Шулай ук бу кешеләр авыз ачса, ифтар кылса, рөхсәт ителә инде. Бу безнең инде 4 мазхабның бердәм фикере инде. Ханафи, Малики, Шафии, Ханбали мазхаблары буенча алар шулай ураза тотмаска рөхсәт ителә. Һәм алар шушы көннәрен санап барып инде, мәсәлән, бит төрлесе булар. Мәсәлән, алар бит кайберләре тотырга да мөмкин. Бер көн тота, 2 көн тотмый, мәсәлән, бер көн тота, 2 көн тотмый. Менә буталмасын өчен алар көннәрен язып барып, Рамазан айы беткәч инде каза кылырга тиешле булалар. Мәсәлән, кыш көннәрендә манда шундый кыска көннәрдә кая уңайлырак инде. Һәм менә шушы калдырган көннәр өчен аларга шулай каза кылырга кирәк була инде. Һәм галимнәр әйтә тагын, менә 5-нче сәбәп диләр, әгәр дә кеше тотып бик каты хәлсезләнеп китә икән инде, бик каты теге аңын җуярга мөмкин инде, шундый бик каты ризыкка бәйләнгән кешеләр була бит инде. Бик каты авырлык кичерә икән, менә үләргә мөмкин, шулаймы? Шундый дип әйтәләр инде, галимнәр шундый шик куялар. Бик каты ачлыктан, шушы судаудан, теге менә все, үләм бетәм дип инде. Ул вакытта шулай Аллаһ Тәгалә бит әйтте, үз кулыгыз белән үзегезне һәлакәткә итмәгез дигән аят белән дәлилләнеп, буларга шулай ифтар кылырга ярый ди. Әмма ләкин инде нишләргә кирәк? Чынлап торып шундый җитди сәбәп булырга кирәк. Теге ялкаулык белән генә, әзрәк кенә шәһвәткә ярып, ашыйсы, эчүсе килү белән түгел. Безнең вакыт бармы? 10 минут бар бугаймы? Менә бу булды Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән 5 төркем кеше. Кемнәргә ураза тотмаска рөхсәт ителә, булар өстендә бернинди гөнаһ та юк. Булар гозурлы була. Хәзер без сөйләшербез уразаны юкка чыгара торган, уразаны боза торган гамәлләр турында. Иң беренче инде уразаны юкка чыгара. Монда савап кыйммәте түгел, кичә сөйләштек бит инде сөннәтләре турында. Нәрсә уразаны савабын арттыра, савабын әдәпләре, инде савабын кыйммәте дип имә. Бу савапны кыйммәте түгел, гомумән уразаны юкка чыгара. Менә шушы гамәлләрне эшлибез икән, безгә яңадан уразаны тотырга кирәк, каза кылырга кирәк. Уразабыз дөрес булмый. Иң беренче
сәбәп уразаны боза торган, юкка чыгара торган, ул ашау һәм эчү, белә торып ашау эчү. Син менә исеңдә ашарга эчәргә ярамый икәнен инде син аны белеп торасың, шуңа карамастан син барыбер ашыйсың, эчәсең икән, бу вакытта синең уразаң бозыла, белә торып эшләгәндә, истә булганда. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә бит Бакара сүрәсенең 187 аятында: "Ва кулу вашрабу хатта ятабайяна лакум ал-хайтул абьяду минал хайтил асвади минал фаджр, сумма атимус сияма илал лейл." Ашагыз, эчегез ди, кайчан хәтлек ди, таң беленгәнчегә, ак җепне кара җептән айыра башлаганчыга хәтлек ди. Аннан соң инде төнгә хәтлек ди, уразагызны дәвам итегез ди. Менә бу дәлил булып тора. Ашарга, эчәргә рөхсәт ителә, бары тик таң беленә башлаганча хәтлек. Таң беленә башлый икән, иртәнге намаз кырды икән, безгә ашау эчүдән тыелырга кирәк. Һәм шулай Абу Хурайрадан килә торган, Бухари һәм Муслим җинтында килә торган кутси хәдистә Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ураза тутучыларны мактап, ятруку таамуху ва шарабуху ва шахватуху мин аҗли ди." Шушы ди, мөмин ди, ул ашавын, эчүен һәм шахватын ди минем өчен калдыра ди. Менә бу дәлил булып тора. Төп безнең уразаны боза торган гамәл һәм без калдырырга тиешбез нәрсә? Ашау, эчү. Әгәр дә кеше белә торып ашый, эчә икән, ялкаулык аркасында, инде иманлыгы заифлыгы аркасында, бу кеше бик зур гынахлы була һәм Аллаһ Тәгалә бик каты җәзасы каралган бу кешегә, бик каты газап булачак бу кешегә. Тәүбәләргә килеп, Аллаһ Тәгаләдән истигъфар кылып инде гафу сорарга кирәк һәм шушы калдырган көне өчен каза кылырга кирәк инде. Бу җумһур күпчелек галимнәрнең фикере, шушы белеп калдырган көне өчен каза кылырга кирәклеге турында. Монда икенче мәсьәлә бар. Күп кеше сорый, белеп бетермәй, онытып ашап эчеп куйса. Без бит монда әйттек, белә торып ашау эчү. Менә кайбер кешеләр әйтә: "Ох, менә бүген уразамны буздым инде, ялгыш онытып ашап эчеп куйдым бит" диләр. Мондый кешенең уразасы бозылмый. Әгәр дә кеше онытылып, ялгышы, менә истән чыгып, була бит. Гадәттә бу була инде беренче көннәрдә ураза. Теге яләнмәгән әле, уразага керде, җәсе килде, барды су эчеп килде, ул уйламый да онытты инде. Аннан соң инде күпмедер вакыт үткәннән соң искә чакыра, "Ләй, эчеп куйдым бит, уразам бозылды бит инде." Һәм инде гыйлем җитмәү аркасында, теге дини мәгърифәте булмау сәбәпле, ул ашавын дәвам да итәргә мөмкин. Бәрбер каза кыласы була инде дип. Юк, бу дөрес түгел. Әгәр дә кеше онытып, ялгышып, истеннән чыгып ашап куя икән, бу кешегә уразасын дәвам итәргә кирәк һәм каза да кыласы юк. Моңа дәлил булып тора. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллямның инде хәдисе, ул безнең Бухари һәм Муслим җинтында килә: "Мен насия ва хуа саим факала ау шариба фальютимма саумаху фа иннама ат'амаху Аллаһ ва сaqah" ди. Әгәр дә кеше ураза булган хәлендә ди, ашаса, эчсә ди, ул ди уразасын дәвам итсен ди. Һәм дөреслектә Аллаһ Тәгалә аны ди ашатты һәм эчертте ди. Шуңа күрә ялгышып, онытып, ашап эчеп куябыз икән, бу уразаны бозмый, уразаны дәвам итәргә кирәк. Бу Аллаһ Тәгалә үзенә күрә бер шундый безгә биргән фазиләте диек инде. Шуннан соң өченче мәсьәлә, әгәр дә без бернинди ниятсез, берни у фикер булмады инде, авызга бер нәрсә дә кабырга, йотырга, эчәргә, әмма ләкин мәсәлән хәзер бит җилле көннәр, шулай бит. Урамда җилле көннәрдә барганда төрле шүп кирип китергә мөмкин, ялгыш йотып та куярга мөмкин без инде. Менә бу уразаны бозамы, юкмы? Галимнәр әйттеләр, мәсәлән, шул тузан булсынмы анда, берәр нинди шүп булсынмы, ялгыш җил белән кирип инде без ялгышып шушы йотып куйса, бу галимнәрнең бердән фикере, бу уразаны бозмый. Һәм моңа каза да кыласы юк. Галимнәрнең бердән фикере бу. Бу Ибн Кудамадан кирә, Имам ан-Науи әйтә. Һәм бишенче мәсьәлә, менә бу төкерек, селәгәй йоту хөкеме инде. Кеше әгәр дә авызында җыеп йөреп, мәсәлән, төкерекләрне, гадәттә селәгәйне җыймый инде, әмма ләкин төкерекне авызында җыеп йота икән, галимнәр моны тыя. Бу куркыныч астында була, теге уразаны
бозу астында ди. Әмма ләкин инде бу гадәти авыздан чыккан төкерек анда селәгә йотыла икән, берни проблема уразаны бозмый. Әмма ләкин бу какырык селәгәйләрне, аларны төкерсәк хәерлерәк. Төкерекне йотудан проблема юк. Монда бернинди галимнәр арасында хилаф юк. Төкерек йотуның берни зыяны юк. Әмма ләкин авызга җыеп йотырга гына ярамый. Теге үзенә күрә бер су кебек инде күп итеп җыеп. Әмма ләкин какырыклар, теге селәгәйләр, галимнәр әйтә, аны йоту макрух, нежелательно. Аны инде безгә авыздан чыгарып, төкереп җибәрергә кирәк. Һәм 6нчы мәсьәлә, теге ашаган ризыктан тишкә кысылып калган ризыклар була бит. Моны шулай ук хәерлерәк йотмаска, теге зубочистка белән инде чыгарып җибәрергә инде, төкерергә. Әмма ләкин шулай галимнәр әйтә, әгәр дә ялгышып йотылып китә икән инде шушы ит кисәгеме, ипи кисәгеме анда теш арасына кысылып киткән инде. Бу шулай ук уразаны бозмый, моның уразасы дөрес, каза кыласы юк дип әйтәләр инде. Һәм кирдем әле? Аха, хәзер битерәбез. Һәм тагын берсен әйтәм дә, калганы иртәгә дәвам итәрбез инде. Ураза вакытында менә бу тәмәке, сигарет тарту мәсьәләсе. Галимнар монда инде бердәм фикердә, кем ураза тоткан килеш инде сигарет, тәмәке тарта икән, моның уразасы бозыла. Әле ураза да бозыла, һәм гөнаһ та языла. Чөнки безнең мазхаб буенча сигарет, тәмәке тарту ул гөнаһлы гамәлләрдән санала. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә үз-үзегез белән, үз кулыгыз белән хәлакәткә итмәгез ди. Сигарет тарту бит, беләбез, ул кешегә зыян китерә сәламәтлегенә, агу, шулай бит. Ул үз-үзен инде күпмедер микъдарда инде үтереп бара. Шушы агулап сәламәтлегенә зыян китереп инде Аллаһ Тәгалә тыя сәламәтлеккә зыян китерүне. Шуңа күрә бу кеше уразасында буза, һәм шушындый мөбарәк айда әле гөнаһ та ала. Бу айда гына түгел инде, гомумән инде. Шуңа күрә бу галимнәрнең бердәм фикере дүрт мазхабтында сигарет тарту ул бөтенесе уразаны буза торган гамәлләр. Калган тагы уразаны бузучы гамәлләр турында без калган дәресләрдә инде дәвам итербез. Аллаһ Субхана ва Тәгалә безне уразабызны бузмыйчы, камил, саваплы, әҗерле уразалар тотып, раян ишекләреннән керергә насыйп әйләсен. Субханакаллаһи ва бихамдик, ва ашһadu ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.